Гыйбадәтханәне төзекләндерәм дип ышандыра, әмма сүзендә тормый. Бүген Кама-Тамагы районы судында Вологда өлкәсе реставраторы Александр Попов эше каралды. Ул Михаил Архангел ширкәвен тулысынча саклап калып, аны яңарту максатыннан Вологдага алып киткән иде. Татарстанның мәдәни мирас объектларын саклау комитеты исә сүтелгән ширкәвне саклау шартларыннан канәгать түгел. Судтан Руслан Хусендинов. Бүгінгі судқа Татарстанның мәдәни мирас объектларын саклау комитетының һәм Александр Поповның вәкилләре генә килгән. Вологда остасы үзе күренмәде. Сведения о надлежащем извещении его времени и месте судебного заседания имеются таковы, что неудачная попытка вручения по отслеживанию Почты России. Комитет мәдәни мирас объектларын саклау турындагы закон таләпләре бозылган дип санап судка мөрәҗәгать итте. Сүз 1757 елгы Михаил Архангел ширкәве турында бара. Аны сүтеп Александр Поповка тапшыралар, төзекләндерү эшләрен башкарырга Казан епархиясе заказ биргән. Оста агач бинаны яңартып, кире кайтарырга тиеш була, тик сүтелгән бүрәнәләрне ачык һавада калдырганнар диләр. Объект төзелеш шүп-чары имендә унап яткан, әмма проект карары буенча подрядчы объектның сүтелгән өлешләрен каплап куярга яки түбәсе булган башка урында сакларга тиеш иде, ләкин бу шартлар үтәлми. Ике як арасындагы кискен аралашу суд залында да дәвам итә. Скажите, а данный ГОСТ в вашей проектной документации был предусмотрен? Ссылка на него в вашей проектной документации, которая была утверждена, имеется? Имеется. Где? Проектная документация. Которую вы не видели и сказать не можете. Исегезгә төшерәбез, узган елның язында Попов Балык Бистәсе районы Олы Елга авылында урнашкан мәчетендә алып киткән иде. Әлеге яңартылган мәчет ТАССРның 100 еллыгына зур бүләк булыр дип ышандыралар, ләкин вәгъдәләр акланмыйча кала. Попов бирелгән акчага отчет документация бирә алмады. Эшнең бәясен 2 тапкыр 50 миллионга хәтле күтәрде и срокларын үзгәртте. Ул шагында бу мәсьәләне хәл иткәндә Татарстан президенты да алына. Александр Попов командасы мәчетне үзләре эшләп бетерергә, ширкәүгә Татарстан осталары тотынырга тиеш була. Нәтиҗәдә килешү тулысынча өзелә. 18 гасырга караган ширкәү нәкъ бирдә урнашкан була да, инде хәзер бирдә бар тик агачлар, такталар, тимер-томыр, ташлар аунап ята. Янәшәдә бөтенләй куркыныч вазгыять, тигәнәк сырып алган. Хәзер ике гыйбадәтханәдә Лаеш районы Сакуры сәнәгать паркында саклана яңа подрядчы оешма итеп, Казан Кремлен төзекләндерүдә катнашкан ширкәтне тәкъдим итәләр. Бүген исә Кама-Тамагы районы суды Александр Попов оешмасына 100 000 сум штраф салды. Кама-Тамагы районыннан Руслан Хусендинов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.